Социаль хезмәткәр Лилия Агиеваның һәр иртәсе үзенең карамагында булган өлкәннәргә ярдәм итүдән башлана. Ул социаль кайгыртуга мохтаҗ 4 кешене карый. Шуларның берсе икмәк кабул итү бистәсендә яшәүче Татьяна Тамбовская. Здравствуйте, Татьяна Николаевна. Здравствуйте. Как у вас самочувствие? Как спали? Хорошо. Татьяна Николаевна беренче группа инвалид, күзләре күрми, мөстәкыйль хәрәкәтләнә алмый. Изге күңелле Лилия ханым аның зур ярдәмчесе. Очень хорошая женщина. Во всем помогает, во всем. Мы и моемся, раз в неделю уже моемся. Меня ведь залезть в ванную очень сложно. Социаль хезмәткәр ул һөнәр генә түгел, яшәү рәвеше рухи халәттә. Үзенең карамагында булган өлкәннәргә Лилия ханым ачык йөзен, йомшак сүзен жәлләми. Аларның өен җыештыру, азык-төлек китерү, юындыру, ашарны әзерләү буларның барысы да аның җилкәсенә төшә. Яратып эшлим, эшемне яратам. Татьяна Николаевнага вот киләм, булышам, өйләрен җыештырам инде, ашарга пешерәм. Ашатам. Bütün кирәк процедураларны нитәбез инде, эшлибез. Лилия Агиева бу өлкәдә 1 ел гына эшләвенә карамастан олыларның ихтирамын яулаган инде. Аларга карата игътибарлы, мәрхәмәтле булуын өлкән кешеләрнең күпсанлы рәхмәт сүзләре дә раслый. Адилә Борһанова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.